Исәнмесез эфирдә пәнҗи шәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Балалар ял иткән вакытта мәктәпләрне яңа уку елына әзерлиләр. Мәктәпләрне кабул итү ничек үткәрелә? Иртәгә шәһәрдә төзүчеләр көне булачак, бәйрәм чарасында чаллыларны нәрсә көтәчәк? Чаллыда мәктәпләрне кабул итү дәвам итә, тикшерү 54-нче гимназиядә үткәрелә. Ашханәдә нинди савыт саба кулланыла, лаборатор эшләрне башкару өчен нинди җиһазлар бар, парта һәм урындыклар нинди хәлдә? Бу һәм башка бик күп нәрсәләрне махсус комиссия ачыкларга тиеш. Аларга безнең төшерү төркеме дә кушылды. Бу башлангыч сыйныфлар кабинеты укытучы Назлыгөл Садыкова яңа уку елына тулы әзерлеген күрсәтте. Методик кулланмалар, дәреслекләр пөхтә итеп парталарга төзелгән. Менә шундый аптечкаларды әзерләдек. Һәр елны әзерлибез инде без аны. Булар кирәге чыкмасын инде, кирәге чыкса, безнең һәр вакытта да бинт та бар монда, лейкопластырь да бар балалар өчен. Тагын без балаларга туплар әзерлибез инде уйнарга, төрле өстәл уеннары әзерлибез. Физика кабинетында аптечкалар булу шулай ук мәҗбүри таләп, шулай ук физика кабинетын әлегә фән укытучысы да бәяли, ләкин башка мәктәптән тикшерүче уку материалының һәм махсус приборларның, ком һәм перчаткаларның булуын, җиһазларның торышын, 42 вольтлы җайланмаларның төзеклеген карый. Иң рәхәте бүтән приборлар да язып куелган, табып, бәя бирергә ансат. Шулай ук иң беренче карап чыгабыз инструкцияларны. 54-нче гимназияның физика укытучысы яңартыла торган энергетика йортының макетын күрсәтте. Бу проект укучы кыз белән берлектә эшләнгән. Аның түбәсендә фотоэлемент бар, кояш төшә фотоэлементка, электроэнергия җыела батареясында, үйнең ичендә һәм төн җиткәч датчиклар шулай эшли, төн җиткәч үй ичендә яктылык барлыкка килә. 54-нче гимназия директоры сөйләвенчә, алар кабул итүгә әзер, аны әзерләүдә укучылар һәм аларның ата-аналары, укытучылар һәм мәгариф учреждениесенең башка хезмәткәрләре дә катнашкан. Гимназияның территориясы, һәм аның кабинетлары, барлык помещениялары, ашхана, актовый зал, спортзаллар барысында да чистартылды, ремонтланды. Һәм инде без балаларны кабул итәргә әзер. Үзәк район территориясында кабул итү 30 мәктәптә һәм 4 өстәмә белем бирү учреждениесында уза. Тикшерүне 2 төркемдә үткәрәләр. Шушы группалар составына безнең укытучылар кергән, башкарма комитет белгечләре һәм дә бу елдан хәрби комиссариат белгече безнең комиссиядә эшләячәк, мәктәптә урнашкан укрытияларны бергә тикшерәчәкбез. Мәгариф учреждениеләр кабул итү 10 августка кадәр дәвам итәр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. ГЭС бистәсенең 3-22 йортында капиталь ремонт төгәлләнеп килә. 5 катлы йорт үзгәрә, халык инде үзгәрешләрне күрә. Элек яңгырлар сезонында түбәдән су аккан, түбә яңартылганнан соң инде яңгыр сынавын үтәргә өлгергән. Тагын ниләр эшләп бетерәсе калды? Җавапны алдагы материалда яңгыратырбыз. ГЭС бистәсенең 3-22 5 катлы йортында капиталь ремонт март уртасыннан алып барыла. Бинага якынча 55 ел. Бирдә яшәүчеләр әйтүенчә, йорт иске һәм кыш көне салкын булган. Хәзер тышкы яктан барысы да үзгәргән. Фасад һәм панель ара җөйләр җылытылган, әмма сыйфатны чын-чынлап көз көне генә бәяләп булачак ди халык. Как говорится, раньше было холодновато, но мы еще не знаем, ведь как осень покажет, время покажет. А сейчас что мы можем сказать? Ну, красиво, красиво. А так еще мы особо-то ничего не можем сказать. Мы еще не эксплуатировали. Эксплуатация войдет в эксплуатацию, тогда и поймем, что к чему. Әлегә бирдә яшәүчеләр торак йортны тышкы кыяфәте буенча гына хөкем итәләр. Күпләр үзләренең белгеч түгелен һәм технологияны бәяли алмауларын таный, әмма үзгәрешләр ачык сизелә. Проблем, конечно, дом тоже. Вот сколько мы живем, с 84-го года ни разу не было такого капитального ремонта. Вот это первый раз за нашу жизнь. Мы со дня, как переехали сюда, так дождались. Изменения есть, делают, но мы конечный результат ждем. Белгечләр әйтүенчә, фасад эшләренең зур булмаган өлеше калган. Бу бер атнага якын вакыт алачак. Җыештыру эшләре параллель рәвештә алып барыла. У нас идет
частичная, в общем, очистка фасада, бетоноконтакт, клей, сетка, клей, потом праймер, то есть адгезивная грунтовка. Потом идет караед и покраска. Хәзер ГЭС бистәсенең 3:22 йортында капиталь ремонт 97%-ка башкарылган. Барлык эшләрне 15 августка кадәр төгәлләргә ниятлиләр. Лилия Гатина, Яна Вальдзу, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Кыйылык өчен бүләкләр Кама балалар медицина үзәгендә батырлык тартмасы акциясы узды. Анда волонтерлар һәм автогигант вәкилләре катнашты. Балалар өчен курчаклар, машиналар, буяулар, фломастерлар, өстәл уеннары һәм башка бик күп нәрсәләр әзерләгәннәр. Добрый день, уважаемые пациенты. Как ваши дела? Как здоровье? Привет. Как тебя зовут? Дмитрий Маслов инде 4 көн Кама балалар медицина үзәгенең травматология бүлегендә ята. Малай кулын сындырган. Мондый көннәрдә палатада утырырга туры килүенә аның күңеле төшкән. Ләкин кечкенә генә бүләк аның кәефен күтәрде. Мне подарили подарки. Больше настроения сейчас. Быстрее вылечусь. Кама балалар медицина үзәгендә мондый акцияләр даими уздырыла. Уенчыклар запасы һәр вакыт бар дип аңлаттылар хастаханәдә. Батырлык тартмасын уртак көч белән тулыландыралар. На каждом этаже у нас есть коечное отделение. Если мы начнем распределять наши подарочки с 7-го этажа, то это будет и хирургический, и соматический профиль, лор-отделение, урология, неврологическое отделение, нефрологическая педиатрия 2, педиатрия 1, травматологическое отделение. Кое-какие подарки, конечно, мы отдадим и в реанимационное отделение. Дети – это наше будущее, и мы постоянно проводим акции, значит, детям, которые сейчас проходят лечение. И вот сегодня как раз мы передаем игрушки детям, которые вот сегодня болеют. Очень надеюсь, что эти игрушки помогут им выздороветь. Батырлык тартмасы хастаханәләрдә урнаштырыла торган бүләкләр белән бокстан гыйбарәт. Процедураларны узган өчен балалар бүләк алалар, бу батырлык өчен. Уенчык аларга дәвалап процедураларыннан курыкмаска, медперсоналга үз эшләрен сыйфатлы башкарырга ярдәм итә. Лилия Гатина, Яна Вальдзу, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Иртәгә 7 августта шәһәрдә төзүчеләр көне билгеләп үтелә, бәйрәм чарасы гадәттәгечә мәйданда узачак. 17 сәгатьтән Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары театральләштерелгән тамашаны, шулай ук артистлар һәм иҗат коллективларының концерт программасын карый алачак. Төп бүләк «Отпетые мошенники» төркеме чыгышы булачак. Шулай ук кичәнең хедлайнерлары арасында поющие гитары, вокаль-инструменталь ансамбле һәм Алмаз белән Зөлфирә Мирзаяновлар дуэты да бар. Приглашаю жителей и гостей города на городской праздник «День строителя», который состоится 7 августа 2026 года. Начало праздника в 17:00 на Майдане парка Прибрежный. Бүгенге шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Все больше людей выбирают Тенет Вакос Челны. Комфортные семейные кроссоверы от 1 899 000 рублей. Приезжайте за эксклюзивными условиями Вакос Челны. Подробности по телефону 20 37 37.